Ағайым, башын үзем ашайым. Урал батырды балалар белмәй түгел, белә. Алмас Абдрахманов менән Әлимхан Тәрәгылов 120-шәр лирик юлда яттан һөйләй ала. Бының менән генә туктарга йыйынмайдар. Ысынбарлыкта дуслар сәхнәлә капма-каршы образларны Урал менән шүлгәндә уйнай. Шүлгән булып уйнайым. Мин, оза күрендем и беренче урын ялап алдык. Урал көсө батыр яхшылык янында. Ул төп герое эпосында. Мин уны уйнам. Һүз осталыгы Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Сәсәндәр мәктәбе агзаларында ла көсле. Розалия Солтангәрәева етәкчелегендәге милли студия 2011 елдан эшләп килә һәм ошо дәвердә тиҫтәләгән сәсән тәрбияләгән. Безнең Сәсәндәр мәктәбенең максаты ошо Башкорт халкының төп кумарткыһын, байлыгын калган буынга алып барып yetkерү. Эпостарны сәхнәләштерәбез, һөйләйбез һәм бүтән ситяктарга сыгып йөреп киләбез. Алтайда, Казаньда, тагы күп кенә ерләрдә булдык. Берәүләр игътибарда һүз менән ялып итә, икенчеләр сагау костюмдар менән күз явын алды. Зарифа Янбаева белдерүенсә, бигрәк тә балаларга эпос йөкмәткеһен булһа ла, кием аша yetkерүе күпкә еңелрәк. Милли биләүестәргә кайтып калган сагау костюмдар өлкәндәрне лә битараф калдырмай. Бер ел костюмдарды уйлай торгас, иң беренче уйланым, короналар тәүдә эшләргә кирәк дип. Иптәшемдән һораным инде ул, миңа короналарны эшләп бирде. Фольклориаданың хакалдарын караным, Урал батыр эпосын укып, инәһенән ебенә тиктем дигәндәй өйрәнергә туры килде. Туфан калкуынан, дөнья яратылуынан алып башланган һәм яхшылык идеологиясына үстергән иң борынгы эпосыбыз менә бүген канат яя. Менә шуга нык шатбыз. Һәм бүген, мәсәлән, ошо көндәрдә һәрбер мәктәптә Урал батыр көнен үткәрһәләр дә бик тә саваплы, бик тә кәрәкле эш булыр. Урал батыр көндәре милли кумарткага битараф булмагандарны берләштерә. Уны яттан һөйләүчеләр арасында 3, 15, 20, хатта 100 яшьлектәрдә бар. Халык белә, димәк, эпос яшәясәк. Рәзилә Гыниятуллина, Артур Ханов, Яңалыктар, Өфө.